Якшәмбе көн сәгать 9-да диген, ә? Ашыккан җитми, боерган җитә ди. Әнә сиңа самовар. Әйдә, кер, әйдә. Өкерен кабак баш. Күзең чыкканмыни карап йөрмисең? Бер самоварны эретеп эштән чыгардың, инде монысын да ватарга тырышасыңмыни? Ой, затсыз нәрсә! Хаҗи абзый, анысын мин түгел, Фәгыйлә җиңги төшергән иде аны. Ярар, ярар, кеше әләкләп торма. Бар, эшеңдә бул. Бирермен мин сиңа Фәгыйлә җиңгәңне, утын пүләне. Күрәсем дә килми шул шайтанны. Нәрсәгә дип шул уңмаганны яклап маташа торгансыңдыр? Уңганнары безгә ярамыйлар. Сиңа гына ярамыйлар. Әйе, шул миңа ярамыйлар. Сиңа артыграк ярап китәләр. Һич кенә дә аңламыйм. Нәрсә димәкче буласың? Күрдек инде, күрдек, Аллага шөкер татыдык. Үзеңне үзең тота белсәң, кеше шикелле нәфсеңә хуҗа була алсаң, андыйлар да торырлар ие. Чыдамымнан чыгып китиксен куып чыгардым. Бер сүзең аптыраткач тормады, чыгып китте. Шулай булгач, нәрсә сөйләргә инде? Нахак, Галимә. Хода хәзер менә нахак сөйлисең. Җаным шикелле күреп торган хатыным була торып, әллә нинди асрауларга күз тотарга җүләр дип белдеңмени? Нахак бәла тагасың, Галимә, юкка гөнаһлы буласың, фаразан. Эй, Ходаем, нахак дигән була тагын. Соң бит үз күзем белән күргән эш ләбаса. Өстегезгә килеп кердем ич. Наташаны кочаклап маташадыр ел. Шул да булды нахак. Куй, куй, канымны бозма. Ачуымдан әллә нәрсә әйтеп куярмын үзеңә. Ә, син теге зур битле марҗа кызысын әйтәсең икән. Анысы инде, Галимә, дөресен әйткәндә, шайтан вәсвәсәсе белән булган эш. Мин ул чагында теге иблис мәлгунның коткысына дучар булган идем. Шул аздырды йөзе кара нәрсә. Югыйсә менә Хода хәзер үземнең һич кенә дә гаебем юк ул турыда. Ә теге Маруся белән нәрсә булды? Кем? Син теге җуан марҗаны әйтәсеңме? Әйе, шуны әйтәм. Куй инде шул кабахәтне. Аңа мин үзем дә шаккатам, әкият. Әллә нишләп кенә күңелемне вәсвәсәләндерде бит мордар нәрсә. Югыйсә, Аллага шөкер, үземнең һич, һич кенә дә гаебем юк инде, Галимә. Һич кенә дә. Хода хәзер менә күңелем шушы чынаяк шикелле ап-ак. Тузан хәтле дә күңелемдә усаллык юк, фараза. Әйе, күңелең бик саф, тузан хәтле дә усаллык юк. Мәрфуганы оныттыңмыни? Мескен яшь балалар шикелле үкереп, үкереп җылый. Ни булды дип сорасам, Хаҗи абзый кул салды ди. Әнә ул хәзер йөккә узган. Син дә инде, Галимә, кайдан гына казып чыгарасың барысын да. Хаҗи абзасы кул салган имеш. Бик исе киткән иде ди Хаҗи абзасының. Безнең мөселман кешесе белән каберең якын булмасын, әкият. Мин хаталык белән, ялгышып, син дип белеп, тегеләй болай гына кочаклаштыргалаган идем, тиз генә йөккә дә узган имеш. Хаталык белән андый эшләр була инде ул, Галимә. Үзең уйлап кара, фаразан. Сөйләмә, сөйләмә. Белмәгән кешене генә алдау яхшы ул. Күңелем саф, тузан хәтле усаллык юк имеш. Әмма минем белүемчә, синең бөтен эшең усаллык белән тулган. Синең күңелеңдә бит тузан хәтле дә яхшылыкның әсәре юк. Субханалла, әстәгъфирулла. Галимә, нишлисең син? Нәрсә сөйлисең? Акылдан яздыңмы әллә? Ла хәүлә вә ла куввәтә илля Син бит билләһ. бу сүзләрне үзең сөйләтәсең. Күңелем саф, тузан хәтле усаллык юк имеш. Белмим, синеңчә усаллык нинди була торгандыр. Әмма минем белүемчә, синең бөтен эшең усаллык белән тулган. Юк, юк, саташасың, җүләрләнәсең. Акылыңа зәгыйфьлек килгәндер, мескен. Тәүбә диген. 70 яшькә җитеп инсафка килмисең. 40 ел бергә торган хатыныңны алдап маташасың, ятсыз. Галимә, Галимә дим, нәрсәгә җылыйсың? Җитәр, тукта. Сиңа элекке вакытларыңны хәтерләргә кирәк иде. Син елкы шәкерт кисәге, кибетче малай идең. Ә мин синең баеңның кызы идем. Бер-беребезне сөештек. Шуларны онытмагансыңдыр бит. Юк, юк, нишләп онытыйм? Бүгенге шикелле исемдә барысы да. Әткәйләр риза булмавына карамыйча, мин сиңа кияүгә чыктым. Чөнки, чөнки мин сине сөядер идем. Дөрес, дөрес, дөрес. Миңа кияүгә чыктың. Дөрес сөйлисең. Берне ясап бир әле минем.